Республикада иң зур майданнарда рапс культурасын игүче, элита орлыклары үрчетү белән шөгыльләнүче, елдан-ел басучылык һәм терлекчелек тармакларында югары күрсәткечләргә ирешүче, яңа технологияларга таянып эш итүче, Илеш МТ җәмгыяте уңганнарының отчет җыелышы бәйрәм рухында үтте. Телеки авыл мәдәният йортына җыелган авыл эшчәннәре алдында җәмгыять директоры, Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Рәвис Зарипов чыгыш ясап, ирешелгән уңышларны, резервларны күрсәтү, киләчәккә бурычларны барлау белән бер рәттән җитешсезлекләрне дә билгеләп үтте һәм аларны бетерү өстендә эшләргә кирәклеген сызык өстенә алды һәм хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләрендә жәлләмәде. Барыгызга да зур рәхмәт. Барыгызда менә шулай килешлекле матур эшләгез. Һәрберегез дә безгә кирәксез, миңа кирәксез. Һәрберегез өчен минем өчен сез барыгызда ялкын, барыгызда кирәкле кеше. Теге ул шәткәндә дорогие люди барыгызда минем өчен. Шуңа барыгызга да рәхмәт, исәнлек саулык, менә шушылай матур итеп килешлекле бергәләшеп шушы белән коллектив булып эшләргә язсын. 60 кешедән торган коллективның тырышлыгы нәтиҗәсендә барлыгы 114 миллион сумлык эш башкарылган. Басучылыктан 79 миллион, терлекчелектән 36 миллион сум керем алынган. Хуҗалык буенча саф табыш 12 миллион 541 мең сум, рентабельность 17% тәшкил иткән. Хуҗалык буенча 987 баш эре мөгезле терлек асрала. Шуларның 384 башы савым сыеры. Алардан ел дәвамында 15400 центнер сөт җитештерелеп, 15033 центнеры дәүләткә тапшырылган. Һәр сыердан уртача 5461 килограмм сөт савылган. Маллардан уртача 781 грамм тәүлеклек артым, 502 баш бозау алынган. Хуҗалыкта уртача хезмәт хакы 16974 сум тәшкил итә һәм ул вакытында түләнә. Җыелышта катнашучы Исамбай, Андреевка авыл советы авыл биләмәләре башлыклары Фәгыйҗан Зарипов, Әсхәт Закиров чыгыш ясап, әлеге территориялардагы авылларны төзекләндерүдә һәм башка төрле юнәлештәге ярдәмнәре өчен җәмгыять җитәкчелегенә, хезмәткәрләренә рәхмәтләрен җиткерделәр. Һәм Фәгыйҗан Газиҗан улы авыл тормышын төзекләндерүдә актив катнашучы механизатор Алмаз Гасимовка һәм электр эшләрен башкаручы Әбелкасым Галиевка акчалата бүләк тапшырды. Отчет җыелышында район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Илдар Нәбиев катнашып, җәмгыять эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Район икътисадын ныгытуга керткән өлешләре өчен зур рәхмәт сүзләрен җиткерде һәм алдынгы хезмәткәрләргә, механизаторларга, Радик Садыровка, Сергей Лебедевка, муниципаль район хакимиятенең механизаторлар Рәстил Гарифуллинга, Рәгин Васиковка, район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын тапшырды. Арытаба хезмәткәрләр өчен җыелышның тагы да күңелле өлеше башланды. Ел барышында үзен тик яхшы яктан күрсәткән бер төркем Илеш МТС уңганнары зур рәхмәт сүзләренә һәм акчалы премиягә лаек булды. Ә инде авыл уңганнарына багышланган Исамбай, Телеки авыл мәдәният йорты артистларының бәйрәм концерты чарага тагы да ям өстенә ям өстәде. Отчет җыелышыннан да халык буш кул белән китмәде. Һәркемгә сый-нигъмәтләр тулы пакетлар тапшырылды, чәй табыннары оештырылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.